Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Рустам әфәнде башта аңлатып китсәгез иде, бу Мәскәүдәге штаб дип аталган берләшмә кайчан барлыкка килде һәм нинди максаттан оештырдыгыз? Ну, штабка безнең Мәскәү штабына 20 ел. Моны инде, значит, 20 ел элек безнең бар Мәскәүдә күп кешеләр Татарстаннан киткән, шул руководительләр инде. И как это менә Фикрат Ахмезян Стабеев кырында, менә алар оештылар инде. Анда организовали, значит, клуб 16. На шул 16 клуб инде, мин анда яшьләрне алып бардым инде. И шуннан соң ул калды инде, штаб инде безнең менә 20 ел хәзер. Менә без башта Китай городта җыйладыр инде. Анда безнең Анатолий Иванович Козлов тоже безнең Татарстаннан киткән кеше инде. И вот шуннан ул барлыкка килде. Безнең штабның ике максаты бар инде. Берсе иң шул основной инде. Без Мәскәүдә татар телен, татар милләтне, татар кешеләрен үзе аңлашылыр өчен без аларны саклап, сөйләштереп, аралаштырып, бергәләштереп, шундый эш алып барабыз. Икенчесе инде безнең менә ансы күбрәк Фикрат Ахмезяновичтан калган, ул гел уйлайдыр, что ул монда 20 ел эшләгәч, что Татарстанда Татарстан кадрлары алар кешедән аерылып тора. Алар тырыш, алар целеустремленный, алар төн-көн эштә эшләйләр, шундый необычный кадрлар. Шуңар ул бик тырышадыр, теләйдер, и Казан кадрларны двигать, бергәләштереп, үстерергә. Менә бизнес үстерергә, кадрлар үстерергә. Шул хәзер 4 ел уже Фикрат Ахмезянович юк. Шул эшне без хәзердә ул әйткәнчә инде продолжаем. Менә ул, значит, результат ул эшнең бар. Менә хәзер ул менә 20 ел бит без инде. 20 ел эшләгән безнең белән аралашкан юристлар, хәзер күп кеше судьялар булып эшләй, прокурорлар булып эшләй. Безнең менә силовой структураларда шул штабтан чыккан 15 ел элек, 20 ел элек, 10 ел элек бик күп кешеләр. Алар үзләренчә үзара аралашалар. Аларны без татар концертларга оештырабыз, татар мероприятияларына катнаштырабыз. Шуңар алар без как единое целое, менә штабта бар шундый пласт безнең силовые структуры, офицерский клуб дип без аны атайбыз инде. Шулай штабта безнең менә бик зур файда булды медицина кешеләренә. Менә күп безнең җегетләр, кызлар медицинский Казан институтын бетереп, значит, безгә киләләр. Менә аларны инде менә biz студентларны җыеп, главврачларны чакырып, академикларны чакырып, үзара аралаштырып, таныштырып, тоже бергәшләп, шундый эш алып барабыз инде. Менә шуңар безнең шулай коммерсантларны біз җыябыз инде. Менә безнең бит хәзер для коммерсантларга бөтен информация интернетта бар. Пожалуйста, или стройматериалы, или подрядма, какие-то побочные эшләр булса. Но менә татарларның, татар милләтнең барбер үзе белән аралашасы килә. Безнең родовая память, безнең бит бер тарих, бер менталитет. Шуңар без бизнеста аралашканда, ниткәндә күбрәк безнең татарлар үзләренә дуслар татарларны җыя. Сезнең төп менә нинди проектлар бар хәзерге вакытта? Менә сез танылган кешеләрне чакырып китерәсез дә аларга алар белән сөйләшү, очрашу оештырасыз. Тагын нинди менә проектлар бар сезнең? Ну, безнең менә, например, без фильмнар, ел сайын без фильмнар ясайбыз инде. Кешеләр турында, события турында, безнең штаб турында, да. Шунда, значит, менә быел безнең 20 фильм чыкты. Менә карагыз YouTube'та безнең бөтен информацияда бар. Также без менә хәзер бик оештырабыз Акбарс
Рубин килгәндә, без барыбыз да җыелып, аларның фан-клубларын обязательно тоже оештырабыз инде. Без оештырабыз яшьләргә очрашу белгелекле кешеләр белән. Менә ближайший вакытта, значит, без оештырабыз Гареев белән, генерал армия белән очрашу, Муса Джалилнең кызы белән, Чулпан белән очрашу була безнең. Шундый, значит, без бик активизироваться итәбез хәзер ифтар аенда. Менә без үткәрәбез примерно, значит, 10 ифтар Мәскәүдә, да, яшьләр. Без үткәрәбез ифтар бер ай алдан, чтобы кешеләр ифтарга уже уйлары белән, фикерләре белән уже әзерләнеп килсеннәр яшьләр. И нәрсә ул ифтар, күп кеше белмәй ишетәлеген аның ифтарның. Менә без аларны аңлатабыз. Онан соң без Мәскәүдә 6 ел шундый акция үткәрәбез, беренче намаз. Без кварталга бер шул беренче намазга җыябыз мусульманнар, алар намаз укымай торган, без аларны мәҗбүри кушмайбыз, просто менә алар теләгәнчә баралар, анда алар хәзрәтләр аларга аңлаталар, ничек намаз, нәрсә милләт, күп мусульман дин турында әз белем кешенең. Мусульман ничек ул аерыла, нәрсә аның ниләре бар инде, основной принциплары бар. Без все-таки уйлыйбыз, менә штабта безнең барыбер бара определенный идеология, да? Без яшьләргә, аларга үз безнең фикерләрне, үз безнең әйткән сөйләшәбез, нитәбез алар белән, что алар барыбер без теләйбез, алар мусульман булсын. Без уйлыйбыз, что татар җегетләре булсын мусульман. Менә шундый бу вопроста без эш алып барабыз. Менә хәзер безнең штабка килә Мухаммед. Ул главный редактор Корана, Прохорованың ире инде. Менә аның белән бик кызык кичләр без үткәрәбез инде. Онан соң без принимаем участие менә Сабантуйда. Менә быел булды бик кызык нәрсә Сабантуйда, булды суда шундый регата, на веслах инде шлюпкалар, менә шунда 80 кеше, бик авыр, бик шундый подготовка белән, бик көрәш булды аның өчен инде, потому что ул шундый бик массовый булды. Ул 8 кешенең дә бар туганнары, дуслары, монда менә 300 кеше безнең штабтан булды. Без бик аны biz уйламаган идек шулай килеп чыгарды дип, но менә в упорной борьбе инде без алдык анда Сабантуйда беренче урын. Безнең быел Сабантуйга, Мәскәүгә килде 200 мең кеше. Анда әле юк, менә 200 мең кеше Мәскәүдән килделәр Сабантуйга. Безнең штаб быел үткәрде шундый акция «Приведи друга». И безнең 700 кеше штабтан, алар, значит, откликнулись, и менә алар һәр берсе Сабантуйга алып килделәр кеше, шундый кеше Сабантуй турында белмәгән, ишетмәгән, күрмәгән. Менә 700 кешене без алып килеп күрсәттек безнең татарский фольклорны, татарский культураны, татарский быт, татарский уенны, татарский, ул бит Сабантуй бик тарихлы, иске дибез инде борынгы заманадан калган бәйрәм ул. Шуңар менә шундый акция. Без инде ул 20 елда Мәскәүдә ул Сабантуйда катнашабыз. Безнең Мәскәүдә хәзер, значит, менә соңгы 5-6 ел бар бик активный полномочное представительство Республики Татарстан. Менә алар, значит, бик зур эш алып баралар. Менә аларның мероприятиеларына без тырышабыз тоже катнашырга. Вот, без аралашабыз бөтен посольство белән дә безнең элемтә бар. Менә особенно Средняя Азия белән, значит, бар. Менә 2 атналык без үткәрдек концерт «Тюркские народы», крымский татарлары белән. Менә бөтен тюркские народы җыелып инде, бергә без аралашып, биешеп инде, шундый без штаб татар и крымский татары инде монда. Вот, шундый бик яхшы концерт булды. Вот, бездән анда бик яхшы җырлады инде Ринат Ибрагимов. Ondan соң булды бездән тагын бер җырчы, хәзер такой ни инде исемә төшерәм. Менә шул без посольстволар белән аралашабыз, полпредстволар белән аралашабыз. Но шундый идеологический, иштәлекле на высоком уровне мероприятиялар, аны үткәрә только
полномочный представитель Республики Татарстан. Оларның үзләренең дә икенче эшләре бар. Но анда шундый энтузиастлар, шундый милләтне ярата торган, милләткә яна торган, значит, шундый кешеләр җыелган, команда шундый полпредства. И алар бик менә шул содержание идеологические менә и алар бүгенге Мәскәүдә бөтен татарларны объединять итәләр. Менә вокруг мероприятий полпредства безнең җыелалар бөтен татарлар Мәскәүнең. Аларның бик масштабны, бик шундый не үтә инде мероприятиялар. Менә бу штабның аны бу бит шагымлы эш менә моны финанс мәсьәләсен кем ничек хәл ителә? Спонсорлар алып бараманы, спонсорларга ярдәм итәме сезгә ничек эшләнде? Ну, безнең практически менә күз тимәсен, безнең андый вопрос даже не возникает. Менә безнең күп коммерческие структуралар, которые организовались штабта. Күп кеше танышкан штабта. Күп кешенең бизнес-проекты штаб белән бәйләнгән, да? Шуңар безнең акча кирәк булганда, без менә ясайбыз рассылка инде, и нинди мероприятие, особенно менә ифтарга безнең бөтен кеше с удовольствием, значит, и даже быел ифтарга бөтен кеше булышкан теләкле кешеләрне без кертәлмәдек. Кертәлмәдек. Менә ул бит ифтар отдельный, ул как айрым безнең ул финансовый җыю инде, да? Менә безнең уже күп кеше шалтыраталар. А без әйтәбез, безнең уже не ифтарга катнашырга мөмкинчелек бездә юк дип, икенче җирдә катнашыгыз дип әйтәбез. Һәм менә сез беләсездер бит инде шушы хәзер бездә аеруча кискен менә бу тел мәсьәләсе Мәскәүдә менә Мәскәү татарлары телне беләме, саклау мөмкинме? Сез ничек уйлыйсыз телне? Ну, Татарстанда сездә дип сөйләшәбез инде. Бер хәл, бездә Мәскәүдә икенче ул хәл. Казанда главный акцент кирәге ясарга, укытучыларга безнеңчә уйлаганча, да? Менә безнең бит в Татарстане сезнең хәзер все до и после. Теге черный вторник безнең Мәскәүдә бар, сезнең шул черный госсовет бар, да? Безнең все события по национальному вопросу до госсовета и после госсовета. Безнең сознание дошло бит инде. Поэтому сездә ул борбыр, наверное, әзрәк недоработкалар булгандыр. Мин уйлаганча. Менә сез к этому не были готовы. Шулай бит инде. Вот, сезнең сейчас произошел нокаут. Теге боксерлар жаталар бит әле 5 минут үзенә киләлмәенчә нокауттан соң. Менә бүген национальное движение Татарстана, наверное, в нокауте претерпевает и еще не знает, что делать, да? Но хәзер нужно собраться, сконцентрироваться. Бу безгә бик зур мобилизация ишен әйбер, да? Бу безне йоштыра бергә, нитә безгә, безнең ничего страшного не произошло, да? Бу укытучыларны 2008 укытучылар фәлән, мындый, аларны инде бүтән критиковать, наверное, җиткән. Алар шулай эшләмәделәр дип. Хәзер кирәк сосредоточиться менә бу проблемаларда. Конечно, методику образования кирәк үзгәртергә. Менә укытучылар безнең уйлаганча. Без бит Мәскәүдә торабыз, без киңәш итәргә мастер, да? Без үзбез менә укытучылар беренче класстан ук менә башта сөйләшергә тиеш безнеңчә. Менә балалар, ничек сезнең әбиләр намаз укыганнар, ничек татарча өйдә сөйләшәсез, күршеләр белән сөйләшәсез, нәрсә ул татар теле, нәрсә ул татар милләт. Сез аңлайсызмы соң, что сез татар милләт кешеләре, сезнең менә башларыгызда, мийләрдә, каннарда шул аңлау бармы, осознание шул менә. И шулай иттереп аларның татар теле яратып укысыннар. Менә алар татар теле качан дәрес була татар теленнән көтеп җигереп барып шунда кызыксынып, бит татар сәгать можно 10 сәгать школьный программада куярга, да? Но бит иштәге теләк булсын, ярату булсын, аларга шундый потребность булсын иштәлек. А ул ничек потребность создается? Менә шул идеология семейный монда, да? Семейный укытучылар, менә татар теле, безнең нинди зур тарих бар, җырлар, шигырьләр, әкиятләр, монда целый комплекс инде укытучыларга. Шуңар менә Татарстанда, менә кичә мин үттем Казанда, да?
Менә вывескалар, например, урамда. Например, нигә алар татарча түгел, жарты хотя бы. Бик сирәк җирдә мин татарча исемнәр күрдем, например, Казанда. Бу бит безнең Татарстан. Ну, без бу вопросны Казанда без бик борчылдык аның өчен. Бик уйладык аның өчен, конечно. Сезнең менә политика больше күбрәк кирәк мәктәпләргә, наверное, акцент. Хәзер кирәк ищуда 2 тапкыр күбрәк ачарга татар мәктәпләрен. Оларның методикаларын үзгәртергә. Хәзер Всемирный конгресс татарлар, анда безнең бик сәләтле, бик актив кешеләр анда эшлиләр. Менә яшьләр буенча анда Таврис дигән җегет бар да. Аның уйлары, фикерләре бик перспективный, бик иштәлекле. Менә шундый таврислар кирәк безгә күп. Алар мәктәпләргә җиреп, укучылар белән сөйләшеп, и шунда беседа, идеология, мин әйтмәйм программирование дип, но идеология менә, убеждение, хәзер шундый замана кирәк, шундый мәктәптә балаларга, шулар белән шундый эш алып барырга кирәк. Менә ул Казанда. Безнең Мәскәүдә икенчелей. Безнең Мәскәүдә мәктәпләр юк. Без шанабыз, өметләнәбез. Менә безнең штаб бизнесменнары байыгач, безгә кирәк татар мәктәпләр частный. Безгә кирәк татар ясли. Частный ясли безгә кирәк Мәскәүдә. Күп кирәк алар бездә. По шаговой доступности. Менә без ул эшне хәзер алып барабыз. Безнең кирәк Мәскәүдә площадкалар. Менә бөтен җирдә в шаговой доступности безнең кирәк площадка. Ул площадка без урында без намаз укырга тиеш. Шунда татар ясли булырга тиеш. Шунда яшьләр җыелырга Аллагыга тиеш. Шунда бабайлар, возрастагы кешеләр килеп кичке намазга җыелырга тиеш. Жақында. Менә шундый площадкада белән без хәзер уйлыйбыз. И шул бизнесны белән шөгырьләнеп, сөйләшеп, без хәзер уйлыйбыз татар теле сез сораганча сакларга, без уйлыйбыз. Только менә шул частные безгә татар мәктәп не разрешат открыть в Москве. Но без в идеале һәрбер урыс мәктәптә булсын безнең площадка татарский класс. Менә анда 1нче класс, 10нчы класс, җегетләр, кызлар җыелып иде татарча. Шунда бер класста сөйләшеп, татар телен белеп, бергә уртаклашып, яшәсеп бергә нитеп инде. Менә безгә кирәк зур вузларда общежитие, татарлар бер этаж, например, отдельно шунда турсалар, шунда татарча сөйләшеп, ул да бер фактор булыр безнең. Менә, значит, безнең һәрбер кешенең бит мечта бар да, өмет, мечта. Менә безнең штабта бар мечта. Без Мәскәү кренда коттеджный поселок төзергә, малоэтажный строительство белән бергә, татар мәктәбе белән, татар ясли белән, татар фитнес-зал белән, татар косметический салон белән, шундый без компактное проживание татар, шундый эш турында уйлыйбыз. Бу безнең өметләнгән безнең мечта инде. Шулай безнең Мәскәүдә зур эш, без уйлыйбыз, ул тоже штабка инде. Без уйлыйбыз аның турында, безнең кирәк Мәскәүдә идеология. Менә бар шундый сүз привлекательность. Менә привлекательность. Менә шул привлекательность без должны бөтен жактан да шуны Мәскәүдә шул вопросны тырышырга. Ул булсын концертлар, театрлар, выставка, значит, опять-таки безнең культураны күрсәтү, безнең тарихны күрсәтү. Менә шул привлекательность татарского языка, шул сабантуй. Менә без сабантуйга без карайбыз, как идеологический рычаг ул безгә для яшьләргә үзенең тарихын белү өчен, милләт белү өчен, значит, нәсел белү өчен, безгә ул как идеологический рычаг менә үзенең туган телләрен, туган тарихларын белү өчен бер. Менә без сабантуйны шулай даже карайбыз. Безгә кирәк шул менә Аллагыйларны возродить,
Безнең менә бер мәктәп бар Мәскәүдә. Конечно, анда положение дела, аның исеме генә татарский мәктәп. Бүгенге көндә бөтен Мәскәүдә татар мәктәбе юк. Бакча бар бит нәйме икәү иде. Ике бакча бар да, алар бар инде. Без уйлыйбыз менә быел, икенче ел, өченче ел. Безнең бик күп бизнесмен, бик күп кеше менә татар милләт турында кайгыра торган, шундый кешеләр күп безнең. Уяндырырга кирәк безнең әзрәк менә сөйләшеп, нитеп менә шундый. Безнең булачак детсадлар да, ясли да татарча. Без штаб бик оптимизм белән карыйбыз бу вопроска. Менә, допустим, без шанабыз, без уверены, значит, без уйлыйбыз, что без татар телен Мәскәүдә онытмайбыз, саклайбыз и киләчәктә дә поколениягә передадим. Сез ничек уйлыйсыз, Мәскәү татарларының күпме өлеше татар телен белә? Ул, значит, менә сез уйлagыз, Мәскәүдә бүген тора официально где-то, наверное, 11 миллион. 11 миллион. Безнең андый область юк, ул иң зур область Россиядә. 10 миллион безнең тора Московская область. Менә әле нелегально булсаң, безнең 25 миллион сосредоточено Мәскәүдә. Да? Это һәр 6-нчы кеше Россиянең тора Мәскәүдә. Вот. Безнең уйлаганча, менә татарлар Мәскәүдә күбесе татар телен белми. Күбесенең исемнәре икенче, күбесенең милләт уже икенче, православие, да? Мин уйлаганча, ничек аны, значит, без бөтен безнең керәшеннәр күп, значит, без менә, например, политика штабның без татарларны айырмыйбыз. Безгә крымский татары, нижегородские, ульяновские, керәшеннәр, без бергәләштерергә политика безнең, аралаштырырга бергә. Без аларны бүлмәйбез. Что касается количества, безнең Казан татарлары Мәскәүдә бик күп түгел. Безнең основная масса татар Мәскәүдә это нижегородский татарлар. Ну, сез санны сорайсыз, мин уйлаганча, думаю, 500 мең безнең татар бар Мәскәүдә. И где-то 300, наверное, областьта, менә шулай мин уйлыйм. Күпме өлеше татарча белә? Менә 500-нең, наверное, только 100 меңе татарча. Менә татар семья, ире дә хатыны татар, балалары татарча белә, милләт мусульман, менә идеальная семья, әйтәбез инде, андый, наверное, безнең 100 мең. Но ул тоже әз түгел. Безнең проблема татарлар, без ассимилируемся. Менә безнең күп браки, менә ул турында без тоже яшьләргә әйтәбез. 20 ел без яшьләргә әйтәбез. Менә 20 ел. Нинди ничек өйләнгәндә никях, кайчан никях ярый укырга, кайчан ярамый. Менә безнең татар кызлары җириләр, значит, урыс җегетләре белән. Алар бит аңламый, что никяхта урыс җегетләре милләтне үзгәртергә тиеш. Алар аны аңламый, алар аны белми. Ә менә алар турында сөйләшсә, например, аның серьезный намерение булса, аны бит обсуждать кирәк. Менә татар кызлары белми намазга барганда менә нарощенные ресницы, тырнаклар, алар тоже ярамый. Менә без 20 ел татар кызларына сөйләйбез. Безнең наколка бик восточный хәзер кызлар ярата, тәндә иероглифы, Кораннан, накорку, менә бик пропаганда зур Мәскәүдә. Менә без уйлыйбыз, безнең татар кызлары наколка белән йөрергә тиеш түгел. Да, безнең татар җегетләргә, во-первых, ул шамай. Во-вторых, аннан соң алар аны алганда үзеннән бик зур наркозлар белән, медицина, операция белән практически bütün кызлар наколканы берничә җилдан алалар. Но алар хәзер аңламай, что алар кирәкми аны ясарга. Һәм сездән бер соң искән, менә сез ничек уйлыйсыз, менә шундый күренеш бар, сез аны танысызмы, юкмы? Менә Казан татарлары белән Мәскәү татарлары арасында элемтәр ныклы түгел. Менә мәсәлән, шушы тел проблемасы килеп чыккач та, мәсәлән, без теге Мәскәүдә шундый теләктәшлек
зор теләктәшлек күрмәдек дип әйтергә була. Яки инде ялгышамдыр. Сез ничек уйлыйсыз? Менә элемтә зурмы? Ну, элемтә бу азрак пожелание инде жаңа конгресска. Менә мин әйттем бит, бездә 25 миллион сосредоточено. Менә безнең Таврис килә Мәскәүгә, да? Менә безгә күбрәк шундый таврислар кирәк. Менә алар яшьләр килеп, аралашып шундый ни кирәк. Ну, монда форум үткәрәләр Казанда. Татарларны, Мәскәү татарларны яшьләрне чакыралар. Бездә, например, ну, әзел, да, мин аның бичә, менә кирәк какой-то квесты проводить. Яшьләр сабантуе может совместно провести. Татар, сез әйтәсез, именно Казан, именно Мәскәү, да? Менә Татарстан татарлары һәм Мәскәү татарлары, алар арасында ниндидер бер теге киртә бар шикелле. Менә алар бер-берсенең Татарстан татарлары, мәсәлән, Мәскәү татарларының проблемаларын белми, күрми дип әйтергә була. Мәскәү татарлары белән проблема Без, теге зур нәрсәдер күрмәдек без. Ну, сезнең монда Татарстанда бар бик мудрый, бик мобильный президент. Менә без ориентируемся на него, да? Нәрсә ул әйтә? Менә бик яхшы булды, ул безгә Мәскәүгә килде, 2 атналык. Форумга молодежный. Менә 1000 кеше җыелды, яшьләр, килде сезнең президент. Менә шунда президент Рустам Нургалиевич четко, ясно безгә әйтте вектор политики ничек кирәк эшләргә. Менә ул без азрак безгә замечание да ясады, без аны ниттек. Менә ул бик безгә аралашырга как-то доступно, близко, яхшы сөйләде ул безгә ул проблеманы. Менә ул безгә, значит, шуңар без, менә яшьләр аңар откликнулись. Ну, без бит Мәскәү татарлары монда инде Татарстанга акыл өйрәтеп тыгылып, сезнең политика алай, без, наверное, это не совсем политкорректно, да? Но менә вопрос главный нәрсә, күбрәк кирәк аралашу, да? В чем, менә, например, күбрәк аралашу? Менә монда оппаралар эш. Всемирный конгресс татар бу эшне оппара. Но, может быть, аларның формалары ниләре, менә в связи с последними госсоветом, может быть, кирәк что-то добавить, что-то усилить инде, конечно. Менә ничек уйлыйсыз, менә дөрес сәясәт алып барылган очракта, менә бу нинди дә булса берләшү мөмкинме? Мәсәлән, әгәр дә Татарстанга ниндидер ярдәм кирәк икән, Мәскәү татарлары теләктәшлек күрсәтә, яки киресенчә Татарстан ничектер ярдәм күрсәтә алар иде Мәскәү татарлары. Ну, менә мин же сөйләйм, что Мәскәүдә татарлар Казаннан процентном соотношении. Күпсе татарлар безнең Нижегородские, Ульяновские, Пензенские, там икенче Северные Оренбургские, да? Барыбер алар безнеке, без бер халык, безнең бер тарих, да? Ну, безгә күбрәк аралашырга, без ул турыда уйлыйбыз. Менә күбрәк без бик көтелеп безнең ни килсен. Без эстрада концертлар, театр килсен Мәскәүгә, без аны бик көтәбез, да? Без аларга булышабыз, аны үткәрергә инде, да? Но ничек моны усилить? Ну, кирәк күбрәк общение в интернете. Менә в интернете. Яшьләр в интернете күбрәк аралашу дигән политиканы кирәк хәзер үткәрергә. Шул ук менә, значит, Таврис яшьләренә күбрәк интернетка заинтересованность. Менә без обсуждаем бит, нинди татар кызы булырга тиеш, наколкалар булырга тиеш түгел, ни булырга. Менә бергә аны обсуждать кирәк. Казан җегетләре белән монда никях турында бергә, милләт турында бергә. Сез ничек үсенә татар теленең дәрәҗәсен ничек күтәреп булыр иде икән? Татар теле дәрәҗәсен күтәреп була только без баштан и йөрәктән жараттырып, менә кирәклеген белдереп, необходимость белдереп. Бу әнә сөте белән кирмәсә, без штаб сөте белән аны кертәбез Мәскәүдә, да? А сезгә монда кирәк эш аппарыга менә. Зур эш аппарыга әти-әниләр белән менә кешенең, балаларның теле ачканда татарча ачылсын ел. Менә һәрбер категория возрастной
Кирәк үзенең методика. Менә кеше туды. Аңар 1 яшь. Нәрсә кирәк аңар? Аңар татарча ясли кирәк, татарча әти-әнисенә әйтергә кирәк, телевидениедан нәрсә аның белән сөйләшергә. Ну, шуңар бит әти-әнинең теләк булсын, өмет булсын, желаниесе внутренний булсын, сознаниене үзгәртергә кирәк бүген. Сознаниене менә. Вот. Шуңар безнең икенчелей кирәк, менә идеология икенче. Менә как яраттырга, менә бит кыз белән җегет җириләр, ничек аны яраттырсын ул. А безнең Мәскәүдә кирәк привлекательность. Менә шулай иттереп. Ничек эшләргә соң юллар, сулларын беләсез? Сулларын менә безгә бик яхшы, мин инде әйтәм, чыгыш ясады Рустам Нургалиевич. Менә нәрсә ул татар теле? Татар телен сез белсәгез, бөтен тюркский илләргә барсагыз аралашасыз. Менә татар теле нәрсә ул? Ничек дип бик яхшы безгә Рустам Нургалиевич сөйләде. Да? Менә без аны бик менә шулай тыңлады аны аудиторияда, как-то менә восприняла аны шулай, да? Бик аңар зур рәхмәт, шул авыр график булса да, ул килде, менә шул сөйләшү безгә бик зур тәэсир Мәскәүгә. Шундый очрашулар президент белән ешрак булсын ие. Менә ничек жараттырга кирәк безне жараттырга. Ә без ки уже балаларны жараттырабыз аннан соң. Менә сез татар газеталарын, Татарстанда чыккан матбугат чараларын менә укыйсызмы? Мин, к сожалению, менә укымайбыз. Мин инде 20 ел торам Мәскәүдә. Без Мәскәү газетларын укыйбыз. Бездә как-то менә хәзер күбрәк Мәскәүдә газет вопросы ул интернеттан информация, конечно. Матбугат чараларын укыйсызмы интернетта, татар матбугат чаралары? Ну, Казанныкын сирәгрәк укыйбыз. Менә миңа да шул бик кызык, менә нинди очракта, менә сез әйттегез бит, интернетта ешрак аралашырга дип. Менә нинди очракта сез укыр идегез аларны? Ну, мин шуны әйтергә телим, ниндидер бит менә аерымлану бар. Татарстан үзегенә яши кебек, ниндидер үз дөньясында яши кебек, матбугат тәрҗемәчеләр үз дөньясында яши кебек, Мәскәү үзенчә яши кебек. Юк, андый Сез укыр идегез. мин, ну, кызык булсын миңа, менә, допустим, кызык кешеләр турында язсагыз, событиялар турында, жаңа нәрсәләр, методикалар, менә аралашу шунда инде. Мин күбрәк теге живое общение, күбрәк менә килегез, кеше белән сөйләшегез. Менә Рустам Нургалиевич написал бы в интернете, эффекта такого не было бы. Менә ул килде безгә яшьләргә сөйләде, и менә нитеп калды бөтен, ничек ул бөтен яшьләрне, Рустам Нургалиевич Мәскәүдә бөтен татарларны бергәләштереп, дуслаштырып, шулай иттереп китте. Менә тагын бер шундый бер ул проблема тоже еш әйтелә бит инде. Менә мәсәлән, татарлар салган мәчетләргә хәзер күпчелеге Кавказ, Орта Азия кешеләре килә һәм менә без кайбер өлкәләрдәге, Мәскәүне әйтмим, кайбер өлкәләрдәге безнең татар мәчетләре алар бит инде хәзер бүтән кешеләр анда хуҗа, бүтән милләт кешеләре. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу өлкәдә без Мәскәүдәге үзебезнең татар мәчетләрен саклап кала алабызмы? Без бор реальная действительность. Реальная действительность. Менә бүген мәчетләргә җыри күбрәк Кавказ халыклары. Менә алар үзара гел үз телендә сөйләшәләр. Безнең татарлар мәчеттә караем, нидә үз ара сирәк сөйләшәләр. Менә безнең бу вопросны без 20 ел Мәскәүдә гел уйлайбыз ул турында. Без менә шул мин әйткән һәр мәчеттә мәчет әз диләр Мәскәүдә. 4 мәчет кирәк 6, кирәк 8, допустим. Ул не решает проблему. Не решает. Безгә татарларга кирәк площадкалар. Площадкалар в каждом микрорайоне в шаговой доступности. Булсын ул офиста бер бүлмә. Булсын ул, например, мәктәптә бер класс. Булсын ул съемная квартира, да? Например, частная. Менә шунда кирәк безгә площадки в шаговой доступности. Шунда намазда укырга, намазны белергә шунда, өйрәнергә, и шунда балалар да
ясли, менә шундый площадкалар, алар меңнән кирәк безгә. Безнең уже случайлар бар. Менә Бутовода, например, 5 бүлмәле квартирада, анда намаз да укыйлар, мәчет тә ул, и яшьләр дә җыела анда. Менә шундый Мәскәүдә берничә прецедент бар. Менә шуларга без стремимся. А что касается милләт, безнең Мәскәүдә калды ул бер җирдә. Безнең Мәскәүдә бар Альбир хәзрәт, менә анда вәгазьдә, сөйләшүдә гел татар телендә. Анда җыела, менә татарлар кирина бораслары килсә, шундый өмет булса, алар килсеннәр Альбир хәзрәткә, анда татарча сөйләү, татарча вәгазь, татарча bütün общение менә. Без менә җыелып яшьләрне шунда алып барып, шунда хәзрәтләр безнең яшьләр белән сөйләшеп, шунда эш алып барабыз. Милләт безгә татарларга бик кирәк. Безнең инде ул әйтәләр, менә милләт саклады безнең телне, илне, татарны. Ничек уйлыйсыз, менә шушы телне саклау мәсьәләсендә Татарстандагы Мәскәү татарлары ничек тә булса ярдәм итә аламы? Татарстанда менә шушы тел проблемасына ничек тә булса теләктәшлек күрсәтә алалармы? Безнең прошел госсовет, да? Менә шуннан соң, значит, менә бүгенге көндә без отталкиваемся от этого. Менә хәзер кирәк мобилизоваться и эшне бу госсовет бер карасаң ул бер атлам артка булды инде, да? Но без барыбыз да хәзер 5 атлам алга ясарга тиеш во всех направлениях менә. Особенно менә яшьләр белән мәктәптә, ясли, менә тагын татар мәктәпләре ачып, шулай итеп эшебез хәзер мобилизовация итәргә тиеш. И как безнең президент әйткәнчә, безнең теләйбезме, безнең ничек ул килеп чыга, без сөйләшергә тиеш үз ара татар телендә. Менә шундый тенденция Мәскәүдә күзәтеләме? Без шундый, хәзер безгә президент шундый задание бирде. Без президентның заданиесын үтәләбез, барыбызда тотындык, бик авыр булса да татарча сөйләшергә. Бу кайчан башланды? Бу башланды выступление Рустем Нургалиевичтан соң. Бик каты иттереп ул безгә әйтте, бик аңлатып әйтте. Шулай иттереп без менә без анда булган 1000 кеше булды. Менә алар икенче кәеф белән, аннан оптимизм белән, икенче кәеф белән, шундый бик воодушевленный без киттек аннан. Хәзер татарча сөйләшәсез инде. Хәзер татарча былдырал хәдәре сөйләшәбез. Менә безнең бит Татарстаннан дәүләт думасы депутатлары бар Мәскәүдә, аларның эшчәнлегенә бәя бирә алырсыз икәнсез. Ну, бармалар, юкма, без аларны белмәйбез, буларны ишетмәйбез. Может быть, алар бик зур эш алып баралардыр, но без ул турында белмәйбез. Сез Татарстаннан нәрсә көтәсез? Менә сез әйттегез, ниндидер яшьләр оешмаларының эшчәнлеген, менә мәсәлән, культура, шоу-бизнес вәкилләренә әйтергә сүз теләгегез юкмы менә? Җырчыларга мәсәлән. Ну, җырчылар, безнең җырчылар, менә хәзер безнең Мәскәүдә штаб үз концертлары алып бара, да? Безнең Мәскәүдә үз безнең җырчылар бар. Менә теге менталитет бар бит, яхшы җырлар Казанда, Уфада, Сергачта, ондай хәзер бездә, без үзбез дә бер пласт эстрада хәзер бар Казанда, Мәскәүдә. Менә алар тоже был на уровне җырлайлар, но җырчылар күп килсен, без аларны көтәбез, без аларны яратабыз, күбрәк килсеннәр театр, күбрәк андый очрашмалар булу бик яхшы безнең Мәскәү татарларга. Менә безнең Мәскәү татарлары соңгы 2 җылда, 3 елда примерно 12-14 тапкыр җыелдылар Кремльдә. Это 5000 татар җыела Кремльдә менә. Алай якын Кремльдә 5000 татар бер кашан җыелган юк әле. Бу кайда җыелалар? Кремлевский дворец бар. Вот. Шунда без җыелабыз менә 2-3 елда, наверное, менә 12-14 тапкыр.
Ну, менә ул Госдума турында депутатларда хотел сказать. Олар, ну, менә кой берсе алдың, без алар белән аралашмайбыз. Аралашмайбыз. Олар үзенчә эшен алып баралар, һәрберсе в своей линии, да, һәрберсе тырышалар, нитәләр, но олар безнең белән Мәскәү зур, без не пересекаемся. Единственное, менә шул бик зур рәхмәтле полпредствога, менә ул мероприятиялар үткәргәндә, анда депутатлар да килә, бөтен кеше килә, менә особенно менә Дни Татарстана в Москве бик на высоком уровне килә инде менә. Значит, шуңар без менә полпредствоны, бөтен татарлар полпредствоны белә, бөтен татарлар полпредствога рәхмәтле. Менә алар памятник Тукайга ачтылар, Муса Джалилгә памятник. Менә хәзер татар яшьләре өйләнгәндә, юбилей булганда, шул Тукайга җыелып чәчәк алып киләләр. Менә уникальный нәрсә полпредствода, алар создали совет молодежи при полпредстве. Менә бу җылы Рустам Нургалиевич килгәч, бик зур оценка кеше алдында әйтте полпредство турында. Менә зур иттереп, публично безнең президент мактады полпредствоны. Ул бик зур иттереп мактады, яхшы сүз әйтте шул совет молодежи при полпредстве. Менә алар да эш алып баралар зур. Алар эш алып баралар студентлар белән тоже, яшьләр белән. Без алар белән элемтәдә и безнең күп мероприятиялар бергә шул, значит, совет молодежи при полпредстве. И безнең при полпредстве организовано землячество. Землячество Татарстана в Москве. Онда где-то бер 5000 кеше, менә безнең дә күп кешеләр инде шул землячествода. Менә мин үзем состою шул президиум землячествода. Вот, без тоже безнең мероприятиялар бергә инде. Сез татарның киләчәген ничек күрәсез? Мин бу вопроска бик с оптимизмом карасым килә миңа бу. Без шанырга тиеш. Барыбер шундый менә вакыт килә, да? Менә Казанда хәзер бу естественный отбор дигән нәрсә бу, да? Менә Казанда булачак частные школы, частные ясли хәзер акчачаклар. Безнең Мәскәүдә шулай ук. Без уйлыйбыз, татар теле меңнәгән безгә килгән ул ничаклы вакыттан, да? Аны безнең әти-әниләр борын заманында саклап калганнар. Бик авыр хәл булган, безнең дәүләт булмаган. Шул милләт аркылы, җырлар аркылы, шулай иттереп без уйлыйбыз, ул татар телен бетмәй ул. Бер качан без аны саклайбыз, тырышабыз. Хәзер үзегез дә татарча сөйләшә башладыгыз. Тырышабыз сөйләшергә. Бу теге ничектер сезгә стимул гына биреп җибәрде? Бу юк, мин былай да сөйләшәм татарча. Ну, былай хәзер инде үзара без менә тоже сөйләшәбез инде. Ешрак сөйләшә башлады. Ешлак сөйләшә башладык да. Менә безнең булды очрашу президент белән, Рустам Нургалиевич белән. Ул килеп Мәскәүгә бөтен татарларны, Нижегородский, Ульяновский, Крымский, бөтенебезне дуслаштырып, бергәләштереп китте. И киткәндә ул безгә яхшы иттереп әйтте: "Җегетләр, үзегез татарча үзара сөйләшегез. Менә сез сөйләшмәсәгез, ул татар теле сезгә дә кирәкмәсә, ул бер кешегә кирәкми." Менә аның сүзләре. Шуңар без ул сүзләр бик безгә тәэсир итте. И шуннан соң менә шул кичне без уже үзара хәзер Мәскәүдә Рустам Нургалиевич әйткәч, без гел татарча сөйләшәбез. Мин уйлыйм, менә Мәскәү татарлары, бу Мәскәү татарлары, ул неоднородный, мин уже әйттем, менә Нижегородский, Рязанский, Ульяновский, Крымский. Менә тотынды монда Татарстанда менә бу хәлләр, да? Без карайбыз, но без монда тыгылырга в Татарстан шундый позиция как-то монда бар мудрый, уважаемый президент, без аны хөрмәт итәбез. Монда бар власть Госсовет, да, монда бар Шура, Всемирный конгресс, оларга күренрәк как-то. Орларга күренрәк. Менә Мәскәү татарлары әзрәк монда заняли позицию, значит, все-таки, наверное, әзрәк не вмешиваться. Мин за всех татар Москвы говорить не могу. Мин әйтәм, шул 1000-2000 яшьләр татар штаб татарлары нидән. Без как-то шулай уйладык. Нинди бу задача, нинди бу политика, без аны башта аңлап җиткермәдек, но без бу турында гел сөйләшеп тордык. Бу безне бик борчыды.
Но без тыгылырга, нитерге как-то нитмәдек инде. Вот. Без, сез әйтәсез, элемтә яхшы юк, Мәскәү татарлары и Казан татарлары, да? Ул элемтәне бар. Менә ул эшне бик зур алып бара Тәвриз безнең. Тәвриз Всемирный конгресстан ул гел килә, значит. Безнең менә шул совет молодежи при полпредстве ул да алып бара зур эш, менә шул элемтә булыр өчен. Вот. И безнең бик зур эш алып бара бу вопроста полномочное представительство безнең Мәскәүдә. Менә алар концертлар үткәрәләр, Дни Республики Татарстан бер атна менә, да? Бик тырышып эшләйләр, бик аларның получается, значит, менә алар зур эш полпредство алып бара. Но бу вопроста күбрәк кирәк. Более зур направлениелар бизнес буенча, яшьләр буенча. Мин күрәмен монда менә җитмей аралашу мәктәпләр укучыларның. Менә алар да аралашып бергә лагерьда булып, бергә форумнар нитеп инде. Менә балаларны да без хәзер үк татарларны, актив татарларны Казанда и актив татарларны Мәскәүдә аралаштырып башласак, менә мәктәп 3-нче класстан, 4-нче класстан бергә концертлар куеп, бергә аралашып инде. Менә шул эш бүген җитмәй. Вот. Яшьләр, мәктәптә инде. Булай, значит, менә концертларга бик шатланып җөрибез без. Рәхмәт Казан артистларына. Менә бер концерт Мәскәүдә, бер мероприятие штабсыз үтмәй. Потому что штабның бар интернет-ресурс, штабның бар организационный ресурс, без бөтен концертларга булышабыз. Менә бергә бик яхшы концерт күптән түгел үтте Зайнап Фәхрутдинова, Зуфар Билалов, бик яхшы концерт. Безнең бик яхшы булды опера, значит, килде безнең Гитиста Казанская опера. Аннан соң безнең Камала бик көтәбез баларны бер, значит, атнага килә. Менә бүген безнең Челнинский театр, булды Бугульминский, алар кирәк безгә бик. Бик авыр булса да, җырак җолларны кыска итеп килегез, без сезне Мәскәү татарлары бик көтеп калабыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.